Шома белән ай ярым элек минем башка шундый бер фикер килде. Гелдәгечә гениаль бит инде ул. Үй кырыен җылытырга кирәк дигән. Чөнки кыш көне кар тулып, җил исеп, өйнең яланга җирен суытып, идәннәрне суытып, кыскасы салкын була иде инде. Һәм инде мин әйтәм, моны бит инде берничә хәл итәргә кирәк. Аңа күрә бик нык дәртләнеп, үземнең бөтен ялкаулык җеннәремне иерләп, шундый эшкә керештем бит әле мин. Шуңа күрә җәмәгать бу инде күптән планлаштырылган һәм инде яңа гына чынга ашырылган бер проект булды. Кем әйтмешли, табам, будка тора. Үй кырыенда элек бер нәрсә дә юк иде, баскыч кына бар иде. Менә моның кырыйлары җимерелеп төшкән иде. Хәзер монда тулаем бетон тора. Хәтта җәмәгать ишеге дә бар. Ишеге йозак белән генә ачыла. Теләсә кем үттем-сөттем кирип йөри алмаячак имеш. Һәм эше менә шулайрак күренә инде җәмәгать. Шын мәгънәдә бункер кебек. Bütün каркасы 40-ка 20-ле һәм 20-гә 20-ле профильләрдән җыелды. Менә бу төп тота торган профильләр 40-ка 40. Иң элек менә бу профиль яткызылды һәм дүпилләр белән борып куйдым мин аны. Менә тишеге, тегенә бер тишек һәм әнә тегенә бер тишек бар. Бу ягы исә монда бернинди дүпилләр дә тормый. Менә монда шундук бетон агызганда ук тимерен тыгып калдырдым да һәм менә шуңа ябыштырып куйдым. Менә бу турыда шулай ук монда шыр ярыгы, җир коелып ята ишелеп, шулай ук бетон агызылды, ныгытылды. Һәм менә бу плита инде бер кая да китмәячәк, менә шул бетонга терәлеп, бөтен авырлыкны менә шул диварга бирәчәк була инде. Бу безнең җәмәгать подвал, подвалга төшә торган җир. Һәм инде кыш көне монда кар өелә иде, җәй көне яңгыр яуганда яңгыр суы агай менә шунда лыпыр-лыпыр. Хәзер инде монда түбә булгачтан бөтен яңгыр суы шул түбә буйлап тигәндә китә торган була. Тышлавын җәмәгать нинди калай бар, шуның белән тышладык та, вәссәлам. Әле нинди матур тәтиле калай белән тышлап тормадык, булганына кулландык. Һәм инде аннарсын улаклар куелды өскә. Ошай килә дә, менә монданың туташа торган өлеше, монда турба булырга тиеш, турба белән менә шулай әкрен генә аска төшәргә тиеш, һәм инде монда борылып китәргә тиеш. Һәм су җәмәгать менә ошай килә дә, менә монда тагын бер улак куеп калдырдым. Аны чистартырга кирәк әле. Менә шул улак буенча, менә монда лыпыр-лыпыр ага инде ул. Һәм инде монда да җәмәгать менә шулай иттереп дәвам итеп, тегенә күршегә таба җибәрәсе була инде. Шул яртам ям алайса, чынлапта эт дип уйларсыз мине. Монда да җәмәгать бераз гына атмоска кисәгә ясап куйдык. Монда яңгыр яуган сайын җирне агызып кертә иде ул. Шуңа күрә менә шулай иттереп ямау салдык. Һәм инде планда хәзер җәмәгать менә бу иң күлекне тигездәү, 1-2 камал җир кертү. Менә бу бетон җир астында калырга тиеш. Тулаем түгел, өстенә бер 10-15 см килеп җитми генә. Җир менә шуннан булачак. Һәм менә бу атмоска менә шулай дәвам итәчәк, менә шулай киләчәк. Менә монда барачак. Һәм менә тегенә килеп, тегенә тоташачак. Хәзер җәмәгать менә моны ничек эшләгәнебезне, ничек куризара булганыбызны, нәрсә эшләп маташканыбызны мин сезгә күрсәтеп китәчәк.
лайклар куегыз, каналга язылыгыз һәм инде бу видеоны әлбәттә һичшиксез дусларыгызга да җибәрегез. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.